Азнакай телевидениесе үз эшен башлап җибәрде. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда мин Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шәхесне раслаучы документ. Азнакайның егет һәм кызлары паспортлы булды. Юит отрядлары оешуга 52 ел. Яшь юл инспекторлары катнашында район күләм слет итте. Милли проект кысаларында. Шәһәрнең беренче мәктәбендә һөнәри юнәлеш бирү чарасы булып узды. Бу һәм башка яңалыклар хакында тулырак мәгълүмат безнең бүгенге чыгарылышта. Махсус хәрби операция зонасына Азнакайдан маскировка челтәрләре төялгән чираттагы йөк озатылды. Азнакай волонтерлары махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә зур күләмдә маскировка челтәрләре үреп, үзләреннән зур өлеш керттеләр. Волонтеров Азнакайского района, города Азнакаева, наших ветеранов, нашей молодежи были изготовлены маскировочные сети больших размеров по заказу наших военных. И вот сегодня мы отправляем очередной гуманитарный конвой в виде маскировочных сетей больших размеров 9×18. Одну машину вот загрузили, будем изготавливать и дальше. Я надеюсь, что наши сети, которые сейчас поедут в Херсонском направлении, защитят жизни наших бойцов. Спасибо за помощь Азнакаевскому району, жителям Азнакаева. Биг зур рахмет глава администрацияга Азнакай районына, Марселу Зафаричу и халагыкка биг зур рахмет. Махсус хәрби операция башланганнан бирле районнан күп төрле гуманитар ярдәм озатылды. Аларның барысы да волонтерлар көче белән башкарыла. Алар хәрбиләргә ярдәм итү өчен үзләреннән өлеш кертергә тырышалар. Маскировка челтәрләрен үрү өчен дә көн сайын бергәләп җыелып, көненә берничә төргәк ясарга өлгерәләр. Бу бердәмлек җиңүне якынайту өчен тагын бер адым булып тора. Эльмира Шарифуллина, Әлфия Ихсанова, Лилия Валиева, Дилназ Хоснуллина. Азнакай телерадиокомпаниясе. Азнакайда 14 яшен тутырган егет һәм кызларга паспорт тапшырылды. Әлеге чара миграция хезмәте һәм яшьләр үзәге тарафыннан әзерләнеп, анда яшүсмерләр белән бергә аларның әти-әниләре, әби-бабалары да катнашты. Паспорт ул шәхесне раслаучы төп документ. Паспортлы булу һәркемдә горурлык хисләре уята. Катнашучыларга сәламләү сүзе белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева мөрәҗәгать итте. Бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезне яратып, бергә булып, бердәм булып, үзебезнең яраткан иребездә, Россиябездә, Татарстаныбызда, туган ягыбызда Азнакай районында киләчәктә дә шулай бергәләшеп, бергә булып, бердәм булып яшәүебезне теләп калам. Паспорт тапшыру тантанасында миграция мәсьәләсе буенча бүлек начальнигы полиция майоры Гүзәл Гәрәева, алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге рәисе, район башлыгы ярдәмчесе Розалина Гобайдуллина да катнашты. Паспорт алучылар арасында Кира Хамидуллина да бар. Ул шәһәрнең 6-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбендә укый. Сегодня я получил паспорт. Мин бүген паспорт алдым. Бу минем өчен мөһим вакыйга. Паспортлы булу зур җаваплылык өсти. Кира мәктәптә дә яхшы укый. Иң яраткан фәне рус әдәбияты. Мәктәптә үткәрелгән чараларда, олимпиадаларда актив катнашам. Яраткан фәнем рус әдәбияты. Россия Федерациясенең яшь гражданнарына Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе һәм алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге тарафыннан әзерләнгән бүләкләр дә тапшырылды. Бу көнне 17 яшүсмер Россия Федерациясе паспортына ия булды. Эльмира Шарифуллина, Дилназ Хоснуллина, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Шәһәрнең физик мөмкинлекләре чикле балалар мәктәбендә республика семинары узды. Фикер алышуның темасы сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре чикләнгән балаларны уңышлы укытуга һәм тормышта социаль адаптацияләүгә әзерләү чарасы буларак коррекцион тәрбия мөхите.
Бу хакта тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Шәһәрнең коррекцион мәктәбендә узган чарада бөтен Татарстан Республикасыннан 50-гә якын директор җыелды. Биредә кунаклар өчен үзенчәлекле күргәзмәләр әзерләнгән. Төрле түгәрәкләрдә шөгыльләнүче балалар үз эшчәнлекләрен күрсәтеп, фикерләре белән уртаклаштылар. Я беру паяльник и... Олыбыка не холст. Бери Радио сөючеләр түгәрәгенә йөрүчеләр дә, слэдж хоккей белән шөгыльләнүчеләр дә республика, Россия дәрәҗәсендә югары күрсәткечләргә ирешеп килә. Кунаклар алар белән теләп аралаштылар. Семинарның дәрәҗәле кунаклары Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе начальнигы Татьяна Алексеева, Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем һәм укучыларга йомгаклау аттестациясе бүлегенең әйдәүче консультанты Илнур Газимҗанов. Сегодняшняя встреча у нас, конечно, тема очень-очень серьезная. Сегодня это коррекционно-развивающая среда, как средство подготовки детей с ОВЗ к успешному обучению и социальной адаптации. Это наша с вами путеводная звезда социальной адаптации детей. Через что? Через спорт, через Обилимпикс, через гранты, процессы различные. Очрашуда шулай ук Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев һәм Мәгариф идарәсе җитәкчесе Зөлфия Гыйләҗева да катнашты. У нас одна школа была только, школа-интернат, вот тебя, а потом вот эта проходящая школа. Но сегодня в районе более 130 детей у нас занимаются в коррекционных школах. Семинарда катнашучылар тәрбия бирү юнәлешендә фикер алышып, үз эшчәнлекләре буенча тәҗрибә уртаклаштылар, тәкъдимнәрен җиткерделәр. Илмира Шәрифуллина, Дилназ Хуснуллина, Лилия Вәлиева, Азнакай телерадиокомпаниясы. Кичә шәһәрнең балалар иҗаты үзәгендә районның ЮИТ отрядлары катнашында «Дорога жизни» гомер юлы дип исемләнгән слет узды. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган чараны шәһәрнең балалар иҗаты үзәге, юл хәрәкәте иминлеге белгечләре, Мәгариф идарәсе белән берлектә оештырган. Тулырак алдагы видеоязмада. Махсус киемнәрдән килгән, зал тутырып утырган яшь юл хәрәкәте инспекторларын Россия Эчке эшләр министрлыгының Азнакай районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлекчәсе башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы полиция лейтенанты Бусат Жавадов, юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең район бүлекчәсе җитәкчесе Альмира Сәгъдәтуллина, юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча муниципаль комиссия сәхәтибе Фәнис Ахунҗанов, Азнакай районы Мәгариф идарәсе начальнигы урынбасары Зөлфия Зарипова сәламләде. Правила дорожного движения написаны, как у нас говорили, кровью. И хотелось бы, чтобы каждое правило дорожного движения соблюдали дети и взрослые. Ну, всем зеленого цвета на дороге. Бу безнең дорожный транспортный происшествиялар булмау өчен ясалган чара һәм патриотик тәрбия бирә торган. Әлеге чара Ленинград вакытындагы шул Ладога аша үткән юл буенча анда эшләгән водительләр, анда эшләгән регулировщиклар, нинди кыйнлыклар белән эшләгән солдатлар турында сөйли торган чара бүген. ЮИТчылар отряды оешуга 52 ел. Аның максаты яшь инспекторлар хәрәкәтен тагын да популярлаштыру, киң җәмәгатьчелекне юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү проблемаларына җәлеп итү, юл транспорт хәрәкәтләрен киметү һәм булдырмау. По статистике за 2 месяца было... Статистика буенча соңгы 2 айда бәлиг булмаган бала катнашында бер юл транспорт хәрәкәте теркәлде. Яшүсмер тиешсез урында юлны аркылы чыгып хәрәкәткә юлыга һәм тән җәрәхәтләре ала. Шул рәвешле Азнакай районы халкын юл хәрәкәте кагыйдәләрен түгел үтәүләрен сорыйм. Бу безнең өчен бик мөһим. Үз тормышыбызның, сәламәтлегебезнең кадерен белергә кирәк. Шулай ук балаларга беренче чиратта юлны кичү билгеләре булган тиешле урында, шулай ук светофорның яшел сигналында үтүләрен аңлатырга кирәк. А также на зеленый сигнал светофора. Чара бөек җиңүнең 80 еллыгына багышланган иде. Укучыларга ул елларда машина йөртүчеләр, көйләүчеләр, юл хәрәкәте хезмәткәрләренең батырларча хезмәт куюы хакында мәгълүмат бирелде. Аларның һөнәре никадәр мөһим һәм кирәк булуы расланды. Через год после Великой Победы в июне 1946 года. Чара иҗат төркемнәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды.
Эльмира Шарифуллина, Рамиль Исламов, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясы. Яшьләр һәм балалар милли проектын гамәлгә ашыру кысаларында Азнакай шәһәре беренче урта гомуми белем бирү мәктәбе базасында һөнәри юнәлеш бирү чарасы узды. Милли проектның максаты Россия гражданнарының патриотик карашлы, югары әхлаклы һәм җаваплы Россиянең суверенитетын, конкурентлык сәләтен һәм алга таба үсешен тәэмин итәргә сәләтле буынын торгызу һәм үстерү. Һөнәри юнәлеш бирүгә багышланган чарада безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Шәһәрнең беренче гомуми белем бирү мәктәбе үз залына район һәм шәһәр мәктәпләренең 8-нче, 9-нчы, 10-нчы һәм 11-нче сыйныф укучыларын җыйды. Алар арасында юридик профиль буенча һөнәр үзләштерергә теләүче Ландыш Сабирова да бар. Мы сегодня пришли на профориентацию, правовое направление, так как я хочу поступить на правовое направление, а точнее юридический факультет, гражданское правовое направление. Я участвую для этого во многих олимпиадах, истории, общества, права, а также являюсь призером этого года республиканского этапа Софима олимпиады по избирательному праву и избирательному процессу. Также я участвую во многих конференциях, направленных на данную тематику. И у нас в нашей школе проходит очень много разных таких же профориентационных действий, мероприятий, чтобы больше детей поступали в это направление. Чарада Лебедев исемендәге Россия дәүләт юстиция университетының Казан филиалында җинаять хокук дисциплиналары кафедрасы доценты Антон Иванов, абитуриентлар белән эшләү буенча белгечләр Әдилә Кыямова һәм Эльза Даутова да катнашты. Благодаря этой программе Әлеге программа ярдәмендә без мәктәпләр белән хезмәттәшлек итәбез һәм чаралар үткәрәбез. Балаларны һөнәр дөньясына чумдырабыз. Һөнәрләр буенча зур булмаган мастер-класслар үткәрәбез. Шулай итеп, безнең университет юридик профиль буенча, шуңа күрә барлык программалар һәм мастер-класслар алар балаларны әлеге һөнәрләр белән таныштыруга исәпләнгән. Знакомство детей с этими профессиями. Очрашу барышында укучыларга югары уку йорты турында мәгълүмат бирелде. Студент тормышы турында видеоролик тәкъдим ителде. Квест, уеннар һәм криминалистика буенча мастер-класслар да үткәрелде. Сүз уңаеннан Азнакайның беренче мәктәбе Гадел хөкем, Адан яга кадәр киләчәккә билет проектлары кысаларында Татарстан Республикасы суд департаменты идарәсе оештырган конкурсларда актив катнаша һәм җиңүләр яулый. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, яшьләрне патриотик рухта тәрбияләүгә багышлаган парламент дәресләре проектын тормышка ашыру кысаларында 9-нчы сыйныф укучылары Татарстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы музеена мавыктыргыч экскурсия ясаганнар һәм Татарстан Республикасы югары суды бинасында булганнар. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясы. Азнакайда гүзәл затларыбызны халыкара хатын-кызлар көне белән котлап, күңелле очрашулар үткәрелде. Шуларның берсе район һәм шәһәр мәдәният йортында узган 8 март бәйрәменә багышланган чара. Тантананы ачып, язның беренче бәйрәме 8 март белән залда утырган барлык хатын-кызларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин тәбрикләде. Барлык хатын-кызларыбызны чын күңелдән шундый матур бәйрәм белән аларга мәхәббәт телисе килә, сәламәтлек телисе килә, уңышлар телисе килә. Һәр вакытны шулай позитив булып, матур булып, шибәр булып, матур итеп яшәргә язсын. Сәхнә түрендә ел хатын-кызы, ел ираты, хатын-кыз карашы конкурсында җиңүчеләрне тәбрикләп, алкышларга күмделәр. Алар арасында хатын-кыз ана номинациясында ана булуның мөһимлеген күрсәтеп җиңү яулаган Фирдания Мөҗипова да бар. 14 бала 18 агын. Шуның 9 малай вишкат, 12 малай 6 кыз. Иң беренчесенә 48 яшь, иң бәләкәйенә 16 яшь. Бәләкәй вакытта уррагы, хәзер инде җиңеләйде, потому что балалар bütün эшне үдләрешләр, без хәзер әби-бабай булып түрдә генә утырабыз. Хатын-кыз культура һәм рухи дөнья номинациясында җиңүче Зәйнәп Фәрхетдинова шулай ук бәйрәм залында. Бәйрәм җырлар, биюләр белән үрелеп барды. Җиргә яшәү бүләк итүче илаһи затларга теләкләр күп яңгырады.
бар азнакай хатын-кызларын менә беренче яз байрамы белән котлыйсы килә. Һәрберегезгә сәламәтлек һәм бәхет. Бәхет сүзендә әйтәм бит инде бөтенесе кергән. Сәламәтлеге дә кергән, гаилә бәхете дә кергән, акчасы да кергән. Бәхетле булыгыз бәйрәм белән. Татар эстрадасының якты йолдызлары Булат Җиһаншин, Зәринә Хәсәншина, Рәдиф Зарипов тамашачыларга иң матур чыгышларын бүләк иттеләр. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Лилия Валиева. Азнакай телерадиокомпаниясе. Бер күрешү үзе бер гомер. Шәһәребезнең беренче мәктәбен 1977 елда тәмамлаган сыйныфташлар очрашуы узды. Әлеге күрешү алар өчен чын мәгънәсендә бәйрәм чарасына әверелде. Biz bugün yolunda tepe yürüp yürgen olacakta, mehabbetli üstü şakta, şovlap yürüp üstken yaşlık yıllarına koytarız. Ömürler üdeyken o üdere gideyken, menəgil kırıyında karab kırasını indisinden üdüp gider kırıyından. Укуны тәмамлаганга 48 ел узса да, сыйныфташлар яшьлек елларына кайткан кебек булдылар. Никадәр хатирә, никадәр истәлек яңарды бу очрашуда. Мәктәп тәмамлаган елларга әйләнеп кайтсаң, ул вакытта А, Б, В, Г, Д классларында 100дән артык укучы белем алган. Очрашуга да илнең төрле төбәкләреннән 90га якын сабакташ җыелган. Шундый нык килдек, шундый нык сагынып киттек. Нишләп буганчы безне чакырмаганнар? Мин бик рәхмәтлемен менә сезнең оештыручыларга, менә беренче мәктәпнең менә 5 классларга укучыларга бик зур рәхмәт. Барыбыз да исән-сау белән булганнарга. Шулай оешып килгән барыбызча классташларыма бик зур рәхмәт. Исән-сау булып яшәргә булсын барыбызга да. Әлеге күрешү чын мәгънәсендә бәйрәм чарасына әверелә. Бер-берсе белән аралашып сүзләре бетми, мәктәп елларын, вакыйгаларны искә алалар. Бергәләп җырлап күңел ачалар. Очрашу гомернең бер матур мизгеле булып, хәтер көндәлегенә язылды. Илмира Шәрифуллина, Әлфия Иксанова. Азнакай телерадиокомпаниясе. Азнакай боз сарае шимбә һәм якшәмбе 15 һәм 16 март көннәрендә шәһәребез халкын һәм кунакларны күмәкләшеп бозда шуарга чакыра. Ял көннәрен күңелле үткәрегез, боз сараена рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгызга рәхмәт. Исән-имин булыгыз.